Исәнмесез. Бүген Дөнья студиясының кадерле кунагы бар. Уфа Нур театрында эшләүче артистка Гөлназ Мөхәммәдиева. Исәнмесез, без инде Нур театрын карыйбыз гастрольгә килгәч, ләкин менә шулай безнең белән танышуыбызга, сезнең белән очрашуыбызга Татар конгрессында бик шатланып яздырып алырга булдык бит әле. Ничегрәк сезнең тормышлар? Бу театрда сез күптән эшлисезме? Булай яшь кенә күренәсез. Саумысыз, мен дә сезнең белән танышуыма, Татар конгрессына килеп, сезнең белән аралашуыма бик шатмын. Бик канәгатьләнү белән сезнең чакыруыгызны кабул иттем һәм рәхмәтләремне укыйм сезгә. Театрда инде мин 26 ел эшлим. Ветеранга шамагансың. Аллага шөкер. Яшь кыз кебек. Балалар бармы? Аллага шөкер, гаиләм, балаларым, улым, кызым бар. Улар мәктәптәме? Улым инде авиация университетын тамамлый, магистратураны тамамлый. Кызым 1-нче класска укырга төште быел. Олар татар балалармы Башкортстанда? Уфада яшәүче, бит инде шәһәрдә беләбез бит инде җиңел түгел үз милләтеңне саклау. Теләсә нинди шәһәрдә? Әлбәттә, без балаларыбызны телебезгә, динебезгә хөрмәт уятып, үзебезнең телебезне, динебезне саклап калыр өчен аларны үз телебездә, үз гореф-гадәтләребез белән тәрбияләргә тырышабыз. Бу эштә менә сезнең актриса булып эшләвегез ничек тә ярдәм иттеме, өлгердегезме ул балаларыгызны тәрбияләргә һәм сәхнәдән торып милләт белән контактта булганыгыз сизелдеме үзегезгә? Әлбәттә, балалар тәрбияләгәндә минем хезмәтем, минем профессиям бераз кымылчаулый дип уйлаучы кешеләр дә бардыр. Ләкин үзендә көч-кодрәт, үзендә балаларга, гаиләсенә карата булган сөюе, мәхәббәте көчле кеше балаларын тәрбияләргә дә, сәхнәдә балкып хезмәт итәргә дә өлгерергә тиеш дип уйлыйм. 26 ел элек театрга килгәндә сез нинди рольләр башкардыгыз һәм хәзер нинди рольләр башкарасыз? Аерма бармы? Хәзер рольләрегездә һәм характерларыгызда нинди ачыклар булды моны? Татар актрисасы белүемчә бит сез эшләгән урыннарда заманында Сәяр труппасы, Сахибҗалган Волжскийлар эшләгән. Шулай бит инде. Узган гасыр ахырында менә Нур театры һәм Гөлназлар эшли. Сахибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, Сәяр труппасы, ул инде безнең тарихыбыз. Алар Сахибҗамал Гыйззәтуллина Волжская безнең театрыбызның нигез ташын салучы, аның йөзек кашы, аның җаны, театрыбызның җаны дип әйтер идем. Безнең театрыбызга җан өрүче кеше. Һәм дә инде менә 90-нчы еллар башында безнең театрыбызның тергезелүе яңадан яңа сулыш өрелеп, яңа шул элеккеге нигезгә яңа ташлар өстәп, яңа җан өреп җибәрүче актив кешеләр ярдәмендә театрыбыз яңадан балкып хезмәт итә башлады, халкыбызга хезмәт итә башлады. Һәм әлбәттә, эш башлап җибәрү бик җиңел эш түгел. Эшнең башында һәр вакыт кыенлыклар, киртәләр очрый. Ләкин шул халкыбызга, милләтебезгә булган сөюебез, халыкка үзебезнең иҗатыбызны, үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең телебезне саклап калуга ярдәм итәр өчен менә шушы көчләр тупланып, Аллаһ Тәгаләнең кушуы буенчадыр инде шушы театрыбыз яңадан балкып халыкка хезмәт итә башлады. Һәм бу әлбәттә безнең күңелләребезне әлегә тиклем менә ничә ел хезмәт итеп киләбез, әлегә тиклем безне канатландырып, әлегә тиклем безгә эшләргә, хезмәт итәргә көч биреп торучы бер зур эш дип әйтер идем инде. Һәм ниндидер көч тә бар инде, үзегездә дә көч бар инде. Әлбәттә, нинди генә эшкә дә көчеңне, йөрәгеңне, җаныңны биреп эшләмәсәң, ул без эш беләбез, алга милли таба эшләрдә бармый. гади түгел, проблемалар күп. Хәзерге глобализация, төрле сәбәпләр бар бит, милләтнең теге саны да, сыйфаты да үзгәреп тора. Ләкин менә мин горурланам, үзем Уфада укып киткән кеше буларак, юк иде татар театры. Мин укыганда, мин яшәгәндә Уфада Нур театры бар. Туймазыда татар театры бар. Нинди горурлык. Бу бит инде димәк заманалар үзгәргәндә дә, аның республика җитәкчелеге дә, андагы татар халкының авторитеты да монда тәэсир иткәндер. Бу куаныч сезнең булуыгыз.
Һәм сез дә Аллага шөкер дип әйтим. Баш калада шул тиклем матур бинада, шул тиклем матур коллектив белән, яхшы җитәкчеләребез белән, республиканың җитәкчеләре ярдәмендә без матур иттереп хезмәтебезне күрсәтәбез халыкка. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинчелек биргән өчен без бик зур рәхмәтлебез һәм инде үзебезнең спектакльләребез белән, үзебезнең халык белән аралашуыбыз белән халыкка ниндидер яктылык, ниндидер яхшылык өләшәбез икән, бу үзе бик зур шатлык. Үзегезнең баягыда сорадым инде, нинди рольләрегез белән горурланасыз? Башлаганда ничек булды да хәзер ничек булды? Бик кызык бит миңа шушы яшь кенә кыз, 26 яшьләгән. Ул артист Инде халкыннан әби роле бирмиләрме әле? әле юк әле, Аллага шөкер. Кайда гына барсаң да, һәрбер артистка бирелә торган шундый сораудыр инде ул. Сезнең иң яраткан ролегез, нинди рольләрегезне яратасыз, кайсы роль сезнең күңелегезгә якын? Менә сезгә хәзер инде беркемгә дә сер түгелдер, бәлки бөтен артистлар да шулай дип җавап бирә торгандыр. Минем өчен зур һәм кечкенә рольләр юк. Чөнки ул рольләр минем җаным аша, минем йөрәгем аша үтеп чыккан рольләр. Чөнки мин ул рольләрне чыгарганда аларның язмышы белән яшим, аларның сулышы белән сулыйм, аларның карашы белән дөньяга карыйм. Һәм инде һәрбер чыгарган ролем минем өчен кадерле. Әлбәттә, театрга килеп беренче елларны эшләгән елларда яшь кызлар рольләрен бирәләр иде. Әле Аллага шөкер, әлеге көндә дә яшь кызлар рольләрен башкарам. Менә инде Җизнәкәй спектаклен ишеткәнегез бардыр. Җизнәкәй спектаклен инде 13 ел уйныйбыз. Анда мин героиня Саҗидә. Менә Аллаһ Тәгалә үзенең ярдәмен биргәч, яшь кызлар ролендә уйныйбыз, апалар ролендә уйныйбыз грим салып, әле әбиләр ролен уйнаган юк. Балалар өчен әкиятләр уйныйбыз. Анда инде балаларның күңелендә күрергә тырышабыз, чөнки балалар безнең киләчәгебез. Әгәр дә без балаларыбызны үз телебездә, ана телебездә, безнең әдәбиятыбызга, безнең сәнгатебезгә, безнең телебезгә якын әйтмибез икән, димәк, киләчәктә безнең тамашачыларыбыз да булмаячак. Димәк, әгәр дә безнең балалар телен, динен, нигезен онытса, димәк, ул үз-үзен югалта, теле булмаган халык юкка чыга. Шуның өчен без инде тырышабыз үзебезнең ана телебездә сөйләшергә, балаларыбызны да ана телен онытмыйча, үзебезнең тарихыбызга күз салдырып, үзебезнең милли әсәрләребезне уйнап, милли телдә үзебезнең балаларыбызга, нигезебезгә, тарихыбызга сөю уятырга ашкынып торабыз. Уфа Нур театры актрисасы Гөлназ Мөхәммәдиева белән әңгәмәнең соңгы соравын бирәсем килә. Чыннан да ул үзе яшь кыз, үзе ветеран, чирек гасыр театрда эшли, Уфада, татар театрында. Менә татар конгрессына килеп кергән чакта түгел бит. Сез бит милли эшләрдә катнашкан кеше. Хәтерлибез сезнең конкурсларда катнашкан. Менә бу милли эшләр турында әле дә онытмыйсызмы? Вакыт каламы? Әлбәттә. Менә башыннан ук башлыйм дип әйтим мин дә. Мин Уфа сәнгать институтында укып йөргән вакытта әнием миңа шалтыратып хәбәр итте. Без инде бик яратып үзебезнең татар басмаларын, Казанда чыккан басмаларны, Башкортстанда чыккан басмаларны һәр вакыт яратып яздыра идек, яздырып ала идек, укый идек. Һәм әнием Сөембикә журналында Гыйффәт туташ бәйгесе үткәрелә Казанда дигән игъланны укыган. Анда инде шул игъланны уку белән әнием миңа хәбәр итте. Кызым, әйдәле, Казанга барып шул бәйгедә катнашып карале, син бит булдырасың диде. Шуннан инде мин әниемнән фатиха алып, әтиемнән фатиха алып, шушы бәйгегә әзерләнә башладым. Ул бәйге хәзерге заман бәйгеләренә бер дә ошамаган. Чөнки менә ул матурлык кына бәйгесе булырга мөмкин бит инде. Хәзер шундый бәйгеләр бик күп. Анда инде башка төрле кыйммәтләр, башка төрле юнәлештәге бәйгеләр. Бу бәйге, Гыйффәт туташ бәйгесе, ул
Бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак Калфак берлеге һәм дә инде Сөембикә журналы алар берләшеп шушы бәйгене оештырдылар. Роза Тәфетулова Сөембикәне дә җитәкләде, Ак Калфакны да оештырды. Әйе, шул матур иттереп оештырылган бәйге иде. Ул инде хатын-кызның эчке дөньясына, безнең тарихыбызга, безнең телебезгә, безнең гореф-гадәтләребезгә бәйле бәйге булды дип әйтәсе килә инде. Һәм ул шул тиклем матур итеп оештырылган иде. Менә 26 елдан артык вакыт узып китте ул бәйге үткәнгә. Һәм минем монда килүем дә бик очраклы түгел, чөнки мин Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлыгы берлегенең эшен һәр вакыт күзәтеп барам. Үзем дә аларның чараларында катнашырга бик зур теләк белдерәм. Менә татар кызы бәйгесе үтә бит инде, ул бәйгедә һәр вакыт чакырып торалар. Без инде үзебезнең кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм әлбәттә мин бит татар хатын-кызы. Менә шундый ветераннар безнең милли хәрәкәттә, татар театрында, Башкортстан сәнгатендә. Гөлназ Мөхәммәдиева, рәхмәт сезгә, уңышлар телибез. Зур рәхмәт.